Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Баш калабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер сезнең игътибарга язучы Әмирхан Еникинең «Төнге тамчылар» исемле хикәясе буенча эшләнгән радио постановка тәкъдим итәбез. Уенда катнашалар профессор Хәлил Ишмаев, Нәҗип Гайнуллин, автордан Ринат Таҗетдин, Ләйлә, Рауза Хәйретдинова, Мәрвәр, Мәрзия Миңлебаева, Зәйнәп, Вера Менкина. Калган рольләрдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары. Радио тамаша магнитофон тасмасына 1972 елда язып алынган. Апрель киче, юеш, жылы, туманны. Тын урамнарда тып тамчылар тама. Күңелгә нидер әйтмәкче, нәрсәнедер искә төшермәкче була бу тамчылар. Тып. Нәрсән икән соң? Нәрсәлегенә оныттың икәнле син кеше? Нәкъ шундый караңгы, җылы кичләрнең берсендә Хәлил Ишмаевның тыныч тормышына бөтен җанын сискәндереп көтелмәгән хәбәр килеп керде. Әле кайда? Кем алдында дигән? Эштән кайтып керсә, Зәйнәп исемле бер хатын Мәрвәр ханым белән сөйләшеп утыра. Менә шул хатын аны күргәч исенә төшердеме, әллә кызыклы хәбәрне юри, аның алдында әйтер өчен көтеп утырганмы? Ләкин ничек кенә булмасын, ул кереп өстен салырга да өлгермәде. Мәрвәр җаным! Онытып язганмын лабаса. Ниңрәү түгел диген инде син мине. Теге Ләйлә Ленинградтан кайткан бит. Кайсы Ләйлә? Соң теге әлеге Гайша апаның сеңлесе. Доктор Үзбәковның балдызы була инде. Беләсең син аны, Мәрвәр җаным, бик яхшы беләсең Ләйлә туташны. Ләйлә туташ. Кайчан кайткан? Әле күптән түгел булса кирәк. Үземдә кичә генә ишеттем җаным. Ул бит анда Ләйләне әйтәм, бик зур кешегә кияүгә чыккан ди. Әллә латыш, әллә яһүд шунда. За границага йөреп тора икән. За границага? Әйе. Үзе бердә үзгәрмәгән ди Ләйләне әйтәм. Һаман шулай карлыгач кебек сылу да чибәр ди. Өстен күрсәң, Мәрвәр җаным, баштан аяк заграничный ди. Баштан аяк заграничный ди. Соң шулай булмый ни. Ире бит әллә яһүд, әллә латыш, үзегез заграницага йөреп торсын. Озакка кайттым икән. Ләйләне әйтәм. Белмим җаным, белмим. Торыр әле, торыр. Беренче кат кайтуы бит. Йөрер әле Казан хатыннарын шаккатырып. Шуның өчен генә кайткандыр да, җаным. Бик егылып төшәрләр инде. Анысы шулай. Безгә ни Мәрвәр җаным барыбер. Хәлил, ишеттеңме? Нәрсәне? Ләйлә кайткан дияне? Әллә ишетми дә торасың инде? Шулаймыни? Кунакка гынадыр бит. Ничек булса да синең өчен барыбер түгелмени?
Ләйлә. Я Хода. Нигә соң әле бу кечкенә факт кинәт бөтен җанымны сискәндереп җибәрде? Күптән киселгән сынық бит инде ул. Күптән онытылган иде бит инде. Аңардан башка да узды бит гомерең. Уза иде бит әле. Ә ул кайткан. Нигә? Ни өчен? Әлбәттә, минем өчен, Хәлил Ишмаев өчен түгел инде. Ләйлә өчен Хәлил юк. Юк. Күптән төтөнгә әйләнеп таралган, беткән, юкка чыккан кеше. Кайткан икән, шәһәр таптап йөрер дә китәр. Сорашып та тормас. Сукмакларыбыз да очрашмас безнең. Юк, очрашырга тиеш тә түгел. Бәс шулай булгач, яшел эшләпәңне батырыбрак ки дә, алдыңа карап кына үз юлың белән йөри бир. Шулай әлбәттә. Шулай дөрес. Шулай кирәк. Яшеннән китереп суккан бу хәбәрдән соң, бер көн узды, 2 көн узды, 3 көндә узды шикелле. Кафедра мөдире профессор Хәлил Ишмаев институтка барды, институттан кайтты. Тыптын аудиторияда башларын салындырып, идеко белән көрәшеп утырган студентларга 1001 кат лекциясын сөйләде, тагын каядыр керде, нидер эшләде, аннары арып, авыр портфелен сөйләп кайтырга чыкты. Кайткач, Мәрвәр ханымның ашын ашады, чәен эчте, нәрсәдән бер зарлануын тыңлаган булып утырды. Соңыннан иренеп кенә газетлар караштыргалады. Бөтенесе дә гадәт буенча гына, акылдан тыш, теләктән тыш эшләнә иде. Әмма ни генә эшләмәсен, әлеге хәбәр тып тамган тамчыдай аның миенә өзлексез бер нәрсәне тукып торды. Ләйлә кайткан, Ләйлә кайткан, кайткан, кайткан. Юк, моны аңлый белергә кирәк. Әгәр кешенең бер күрүдән, бер караудан, бер сөйләшүдән катгый рәвештә тыелган беренче газиз, саф мәхәббәте менә шулай күктән ингәндәй кинәт әйләнеп кайтса, ул кеше нишләргә тиеш? Сүз сөяп куйган бүрәнә турында түгел, ә тере кеше турында бара. Сүз ниһаять исемле, дәрәҗәле, олы яшьтәге кеше турында бара. Чыннан да, менә ул үзенең еллар буена тырыша тапкан бик кадерле тынычлыгын бозмас өчен, еллар буена көчләнеп, азапланып булса да, хатын итеп яшәгән Мәрвәрнең каһәренә юлыкмас өчен ни эшләргә? Нинди калыпка керергә? Нинди сабырлык һәм чыдамлык күрсәтергә тиеш? Моннан 27 ел элек Хәлил Ишмаев педагогия институтын бетереп килгән чагында доктор Мәхсүд Үзбәховның энесе мәрхүм Мисбах белән танышып, бик дуслашып киткән иде. Алар Чехов урамында торалар иде. Менә шул Мисбах янына барып йөргәндә Хәлил доктор Үзбәковның 16-17 яшьлек балдызын күрде. Бер күрде, 2 күрде. Аннары ничектер бик табигый рәвештә танышып та киттеләр. Сөйләшә, көлешә, уйный, шаяра да башладылар. Кызның исеме Ләйлә иде. Гаҗәп. Кайчагында кешенең исеме үзенә ничектер бик туры килеп килешеп тора. Гүя менә бу кыз да ак күбәләк кебек нәфис, җиңел, нечкә җанлы булганга күрә Ләйлә исемле иде. Ләйләдән башка бүтән бер исем дә аңа һич туры килмәс кебек иде. Һәм әйтерсең, ак күбәләккә охшаганга күрә дә, анардан чәчәкләр дөньясына хас табигый садалык, назлы нәфис сөйкемлелек аңкып тора иде. Мин аңа җитеп килгән
инде гашык булырга ярый торган кыз итеп карарга да куркайдым хатта. Ә ул кыз тотты да үзеннән 10-12 яшькә олы, карап торырга әллә ни матурлыгы да, маһирлыгы да булмаган студентка чәчәк йөрәген ачты да куйды. Хаташа. Искиткеч бер самимилек һәм батырлык белән. Мондый кыюлыкны, мондый тирән ышануны, мондый һичбер исәп-хисап белән бәйләнмәгән, керсез, хыялый мәхәббәтне бары 17 яшьлек кыздан гына көтәргә мөмкин иде. Синең өчен бу мәхәббәт диңгез төбеннән табылган саф инҗе бөртеге кебек гаҗәеп бер байлык иде. Ак иде, пак иде, яктылыкка илтә торган гомерлек бәхет иде. Мин моны бүтән йөрәгем белән сиздем, аңладым. Һәм үземдә сөенеп, дәртләнеп, рухланып, Ләйлә туташны чын-чыннан яратып киттем. Соңыннан бу хәлне белгән, сизгән кешеләр дә моңа бер дә гаҗәпләнмәделәр. Киресенчә, алар балалыктан яңа чыгып килгән япь-яшь кызның акылга утырган, сабыр, басынкы егеткә мәхәббәт тутуын, шуның канаты астына кергәтләвен хуплап каршы алдылар. Син инде бернигә карамыйча, шулак күбәләкнең нечкә мәхәббәтен куркытмаска, сак кына 2 учыңа алырга тиеш идек. Ие, 2 учыма. Ләкин куллар бугаулы идеме? Хикмәт шунда. Ләйлә туташны күргәнчә кадәр үк мин шушы Мәрвәр ханым белән шактый якынайып йөри башлаган идем. Тынгы белмәсәк тиз, сизгер уяу, сүзгә оста, өркетергә ярата. Кыскасы, яшьләр арасында бик ялтырап йөрүче кызларның берсе иде ул. Аның шактый югары урыннарда утырган ишле туганнары да шул заманның, ягъни теге заманның, теге заманның бик гайрәтле кешеләре иде. Аларга хөрмәт белән, курку катыш хөрмәт белән карамыйча мөмкин түгел иде. Сине ни сәбәптәндер кызның шул туганнары кызыксындырды. Әмма бу кызыксынуда ачык билгеләнгән ниндидер яшен исәпләр дә юк иде. Шулай да анда шәп кешеләрнең сеңелләре белән яратышып йөрү, ә киләчәктә бәлки туганнашып та китү ихтималы. Бу сине мавыктырмадымы? Ихтиярсыздан. Ничектер менә шул кешеләр арасына керсәм, алдымда киң мәйданнар ачылып китәр кебек иде. Димәк, Мәрвәргә карата чын мәхәббәт тә, чын якынлык та булмаган. Бары кыру мавыгу да үз-үзеңне алдап маташу гына булган. Ләйләне күргәч, мин моны аңладым. Ни генә булмасын, эш узмаган иде. Чая кызга кагылмаган, тимәгән, хәтта өйләнешик дигән сүзне дә ычкындырмаган иде. Чигенергә мөмкин иде, бик мөмкин иде. Ләкин кем җәтмәсенә ләгүен егет бичара бер дә аңламаган икән шул. Кыз моның чигенергә чамалавын бик тиз сизеп алды. Бер генә минутка, мөмкинме? Сүзем бар. Ул нинди тәкәллеф бар? Бер генә минутка имеш. Рәхими, 1 сәгать сөйлә. Уйнама хәлем булды. Моңа кадәр уйнаганнарыңа да түзүен җиткән. Җитәр. Туктале, Мәрвәр, син ни турында? Наивнысыңны куеп тор. Иске номер үтмей. Аңламыйм. Үпкәли яки үкенә икән дип уйлама тагын. Һич юк. Иртәме, соңмы бу барыбер булачак иде. Мин аны башта ук сизеп йөрдем. Тукта, дәшмә. Мин сине күп тыңладым. Инде мине тыңла. Аклануыңның кирәге юк. Тик шуны бел, мин синең шын йөзеңне фаш итәчәкмен. Бу минем комсомол бурычым. Фаш итәчәкмен. Фаш ителү. Бу иң гөнаһсыз кешенең дә котын ала торган гаять куркыныч сүз иде. Ә бит бергә яратышып йөргәч, минем аңа төрле уйларымны яки шикләремне әйткән чакларым да булгандыр.
Хәйр, әллә ни хәтәр сүз әйтмәсәм дә, тимәдән дия ясап булмыймыни. Моның мисаллары күз алдында иде бит. Юк, институтны тамамлап, аспирантурада калырга өметләнеп йөргән чакта гына фаш ителеп куйсаң, беттең дигән сүз. Алла сакласын. Кыскасы, Мәрвәр әнә шул бер янауы белән сине бөктән дә салган булып чыга. Нишләмәк кирәк? Ул заманда теләсәң, мәхәббәтне дә кешедән буып алырга була иде. Ләйлә берәүгә дә бер сүз дә әйтмичә генә Ленинградка китте дә барды. Кемгә нәрсә әйтсен соң ул? Шунысына үкенәм. Кеше төсле итеп хушлаша да алмый калдым. Аның ниләр кичереп, нинди хәлдә китүен күз алдыма китерергә дә курка идем. Ак күбәләк, әйтерсең кара мунча тирәсеннән иркен кырга очты. Көн яктысында эреп югалды. Тик күпмедер вакыт узгач кына аның Герцен институтында укуы ишетелде. Аннар инде фин сугыш алдыннан булса кирәк, зур дәрәҗәле кешегә иргә чыгуын сөйләделәр. Булар төшеп, югалып калыр өчен яратылмаган иде ул. Бәхетен һич шиксез табарга тиеш. Тапкандыр да. Әйе, күп еллар узды, күп җилләр исте, күп сулар акты. Күпме кешеләр тормыш юлында очрап, тиеп кагылып үттеләр. Онытылдылар, эссез югалдылар. Әмма ләкин Ләйләне син бер вакытта да онытып бетерә алмадың. Гөл генә күз алдында тормаса да, күңелеңнең әллә кайсы гына почмагында яшеренеп кенә яши бирде ул. Мин үткәннәргә борылып карарга, күңелемдә казынырга таратмыйм. Шулай да, үткәннәрне искә төшергән минутларда ул ак күбәләк, шул яшеренгән урыннан гүя төрелеп чыга иде дә, кунарга чәчәк эзләгәндәй, синең хыял күгеңдә тын гына талпына башлый иде. Я Хода, ниндидер әйтеп бетергесез, үкенечле, татлы сагыну йөрәгемне әрнетеп, телгәләп җибәрә иде. Аңа тиң кичерешне мин тасвирлый алмыйм. Югалган бәхет, онытылган мәхәббәт, соңга калган үкенү, зарыгып сагыну, менә шул газаплары белән ләззәтле иде ул минутлар. Минутлар. Әйе, бары тик минутлар. Мәрвәр белән бергә уздырган гомерегез 25 ел. Ширек гасыр дигән сүз. Берәүгә минут, икенчегә гасыр. Минутлар һәм гасыр. Гаҗәпләнерлек бер ни дә юк. Тордык. Хәтта әйбәт тордык. Мәрвәр күптән инде бик тырыш, бик уңган хәзәйкәгә әйләнде. Кызыл кисеп активист булып йөрүләре әллә качан бетте. Ләкин сизгер уяулыгы нәкъ элеккечә. Мине шушы көнгә кадәр һәр төрле ялгыш адымнардан саклап килә. Тормышыбыз да үзебез теләгән издән тәгәрәде шикелле. Тукта. Институтны бетергәч, син татар теле кафедрасында аспирант булып калдың. Гәрчә татар телен яратып бетермәсәң дә, һәм аның киләчәгенә зур өмет багыламасаң да, гыйльми дәрәҗәгә ирешер өчен бернигә карамыйча гомереңне шуңа багышладың. Акрынлап аспирантураны да бетердең. Кандидатлык диссертацияңны да якладың.
Ақыр келебек тырыша тұрғаш, татар тілінің зор сары портфелі профессор да болды. Әнеге, кіші өзінің түшәміне жетті түгілмісің? Тағын не керек? Міне шул. Тағын не керек? Не? Әр халда мен язмышымнан да, тұрмышымнан да қанағат бұлырлық басқышта. Чөнки сеннен вижданың сафмы, намысыңа қаршы бірер нәрсе эшләмәдеңме, газапланмыйсыңмы дип сораучы юк. Булмады да. Хайыр, кім сұрасын? Ят кеше түгел син үзең дә үткәнеңә борылып карарга, күңелеңдә казынырга яратмыйсың бит. Үткән эш кайтмый, үкенсин, үл, йыла. Ләкин ни өчен соң әле 25 ел буена күренмәгән бер хатынның бары шушы шәһәргә кайтып килүе генә дә кинәт сискәндереп җибәрде. Күптән мәрткә киткән күңелеңне уятып, күптән сүнгән хисләреңне, онытылган уйларыңны яңадан кабындырып, дөрләтеп җибәрде. Күрәсең, хикмәт монда бер Ләйлә ханымда гына түгел. Күрәсең, кайчандыр яшь кенә кызыга булган мәхәббәттән тыш, озак еллар буенча ниндидер бүтән кичерешләрдә акрынлап җыела килгән. Ленинградтан кайткан ханым исә кинәт искән язгы җилдәй, әнә шул эштә без катлаусыман туңып яткан кичерешләрне эритеп, бузгатып җибәрүче генә. Нинди вакытта бит, тып язгы тамчылар тамган апрель кичләрендә җитмәсә. Ах, Ләйлә, соңрак кайтты шул. Без бит үзебез өчен генә яшәмибез. Аннан соң Нәрсә аннан соң? Күптән югалган Ләйлә бит ул минем өчен. Кайтса да, китсә дә миңа хәзер барыбер түгелмени. Үткәнгә кайту юк ул. Юк. Менә айны акыл шулай ди. Һәр төрле вәсвәсәдән шулай качарга куша. Бөтенесен, җилкену талпынуларны, газаплы уйларны салкын акыл әнә шулай буарга тырыша. Әмма ләкин бер нәрсәне ул барыбер җиңа алмый. Нәрсәне? Ләйләне күз кырые белән генә булса да бер күреп каласы килү теләген. Күрергә? Ләкин бер нинди максатсыз, бары тик кыры кызыксынудан гына. Нинди йөрәк икән ул? Кайчандыр күбәләктәй, җиңел сылу кыз хәзер 40-тан узган хатын булгач, нинди кыяфәткә керде икән? Бер күрүдән үк таныр идем микән? Бик нәфис, бик чибәр иде бит ул шайтан алар. Керфекләре кара, күзләре якты, сыры иде. Шунлыктан кара каймалы булып күренәләр иде ул күзләр. Заграк карап торсаң, күзләренең төбендә акрын гына эреп югалган шикелле тоя идең үзеңне. Хәзер ничә икән? Сакланды микән аның кара каймалы якты күзләре? Нурда югандай бик чиста йөзе, җиргә тияр тимәс кенә йөргән камыштай нечкә зифа гәүдәсе. Хайр, әнә күргән хатыннар аны бик сакланган, хәзер дә шундый ук сылу чибәр диләр. Гаҗәп түгел, ул бит явызлыгыннан чыбыктай кибеп яки ваемсызлыгыннан камырдай күпрә торган хатын булмаска тиеш иде. Нәфислекне бик нечкә тыя торган гаҗәп сизгер җан бар иде аңарда. Юк, күрәсе иде үзен. Ничек тә күрәсе иде. Шушында, шушы шәһәрдә генә йөришү. Кайтып төшкән җирдә моннан ерак түгел, Чехов урамында гына юк исә. Ләкин махсус барып күрешү турында сүз дә булырга мөмкин түгел. Мәрвәр ханым сизә калса, 38-нче башмаклары белән бөтен саф хисләреңне таптап үтәр.
Яшьлекнең гынасыз хатирәсе бу. Кеше күңеленең нечкәреп бер сөенүе, үткәннәр турында сагышлы бер уйлануы дип тормас. Карт алаша күрсәтермен мин сиңа Ләйләне, закон минем якта дип кенә җибәрер. Димәк, очраклы туры китереп кенә очрашу турында хыялланырга мөмкин. Вакытлы гына кайткан кешене алай очрату, ай-һай, бик шикле шул. Кайда йөри, нинди урамлардан йөри ул, кайларда була, кемнәргә керә? Әллә берәр күзәтүче яллыйсыңмы, яки үзең якынрак бер чат башында сагалап торасыңмы? Кызык булыр иде бу. Яшел эшләпәсен эш яктан чәнчеп кигән, култыгасына зур портфелен кыстырган мәһабәт профессор чат башында басып тора. Үткән барганнар аның ни өчен басып торганын гүя белеп, мыек асларының көлеп узалар. Көт, профессор, көт, бәхетеңнән каршыңа мәрвәрең килеп чыкмасмы? Юк инде, монысы булмас. Шулай да. Халил эшкә барганда да, кайтканда да һәрбер ят хатынга игътибар белән карап уза башлады. Бәлки шуларның берәрсе ул булып чыгар. Өмет. Бер генә чаткысы да кайчан кешене тилегә сабыштыра. Тукта, әнә ул килә түгелме соң? Тагын ул. Бер артлы әллә ничә. Эй, Халил, профессор Ишмаев. Бу очракта хәсрәтле итеп әче елмаюың бик урынлы иде шул. 25 ел буена минем Ләйләгә охшаганрак бер генә хатынны да күргәнем булмады. Өмет дигәнең аны һаман каядыр дәшә, каядыр үстери иде. Кай кичләрен ул эштән кайтышлый сагаеп кына үзбәкстар торган урамга да барып чыккалады. Монда аның очравы бик мөмкин бит. Чехов урамы. Апрель киче. Тып, төнге тамчылар тама. Тәрәзәләрдә ут, пәрдәләр төшерелгән. Әнә каршы якта 2 катлы агач йорт. Аның югары катында үзбәковлар тора. Күпме хатирәләр, китап битләр арасында кипкән чәчәктәй сакланган хатирәләр. Моннан 25 ел элек әнә шул баскычтан миңа каршы Ләйлә үзе йөгереп төшә иде. Хәзер дә шул йортта бит ул. Минем насыйп булмаган ярым. Исәнме, кадерлем? Нигә җавап бирмисең? Бигрәкләрдән рәнҗегән идеңме соң? Әллә минем урамда, өй артында йөрүемне белмисеңме? Белмисеңдер шул. Әллә берәр яры чыгып китәргә җыенасыңмы? Кара әле, чынлап да, бик ихтимал бит бу. Театрга яки кинога дип чыгуы мөмкин агыз. Нинди шәп форсат булыр иде бу. Ләкин йортта ут сүнә. Таныш ишекнең ачылырга исәбендә дә юк. Ул 10 тапкыр, 20 тапкыр усаң да ачылмас. Түбәндә юеш тротуар таптап йөрүчене күрмиләр дә, белмиләр дә алар. Балалык бу, балалык. Былай урам таптаганчы туп-туры гына керергә иде дә, Ләйлә ханым, мин сезне күрергә килдем дип әйтергә иде. Кем гаеп итәр иде? Бер дә гынахсыз бик табигый теләгеш бу. Юк, мөмкин түгел. Җан теләкләргә кемдер салган бугау бармы? Кирәкмәс, юк, булмас.
Йөрүдән мәгънә юк. Барыбер киләсең иш, һәр кич киләсең, киләчәксең. Кеше, нигә кискен бер карарга килмәскә? Юк, булмый. Булай ярамый. Килешми. Ят. Онтырга кирәк бу кысыр хәсрәтне. Күңелдән йылкып атарга кирәк бу мәгънәсез яну киюләрне. Ләйлә ханым кайткан имеш. Кайтсасын. Нина аңа зиһен җуеп, дивана күк миңгерәүләнеп йөрергә. Җитте егет. Агарды чәч, куарды баш. Сары юллар сызылды. Өмитләр кем? Өмитләр кем? Тарих бер-бер üzülде. Әмма язмыш рәхимле икән. Кичләрнең берсендә Хәлилгә ниһаять Ләйлә ханым белән очрашырга туры килде. Ул көнне университетның гыйльми советында чит шәһәрдән килгән бер егет кандидатлык диссертациясын яклады. Профессор Хәлил Ишмаев оппонентларының берсе иде. Диссертацияны яклау күптән килгән тәртип һәм кагыйдә буенча үтте. Соңыннан максатына ирешкән бәхетле егет күптән килгән йола буенча үзенең оппонентларын һәм утырышта булган кайбер якын кешеләрен Казан ресторанының аулак бер бүлмәсенә кичке ашка алып китте. Мондый мәҗлесләр Хәлилгә бик таныш иде. Ул моның шикелле юу мәҗлесләрен котылгысыз бер нәрсә итеп санарга һәм артык сөенмичә, киенмичә генә чыдап утырырга күнеккән иде инде. Шамалап кына чү, шамалап кына ашау, шамалап кына сүз кыстыру, һәм ахырдан шулар бәрабәренә килеп, мәҗлесне бизәп утыру өчен рәхмәт ишетеп китү, менә аның күнеккән гадәте шул иде. Ләкин бүгенге мәҗлескә ул баштан ук күңеле тартмыйча килде. Кәйфе начар, җаны тыныч түгел, йөрәгендә ниндидер бер суырылмас сызлавы утыра кебек. Ни калган монда миңа дип, эче пошып, хәтта үкенеп тә куйды. Шулай да хуҗа егет бик зурлап каршы алгач, өстәлнең түренә узып, алдыра карап, сүзсез генә утыра бирде. Мәҗлес башында яшь кандидат хөрмәтенә тослар күтәрелде. Һәм гаҗәп хәл. Моңарчы бик сакланып кына эчә торган Хәлил бу юлы кеше рәтеннән салган бер рюмкасын эчеп бетерә барды. Шулай эчеп бераз җиңеллек табарга уйлады ахрысы. Ләкин исерү алып килгән бу җиңеллек гадәттәге ваемсыз, кәефле җиңеллек түгел иде. Ничектер болытлардан ачыла башлаган күктә тулы ай күренгәндәй, аның да бераз яктыра төшкән хыял күгендә Ләйләсе акрынна калкып чыкты. Һәм аңа шул җитте, шул минуттан ул барсын да онытып, үз эченә йотлыгып, бары Ләйлә турында гына уйланып утырды. Бу кызыксыз шау-шулы мәҗлестә ялгызлыкка бирелеп, Ләйләне генә уйлап, Ләйләне генә сагынып утыру аңа ниндидер моңсу, хәсрәтле бер рәхәтлек китерде. Ул тагын һәм тагын эчте. Исерә башлавын бик ачык сизсә дә юри тыелырга теләмәде. Чөнки ичкән саен акылын, җанын буып торган тышаулардан бушана барган шикелле тойды. Уйлары гаять ачыкланып, тирәнәеп, үткенләнеп киткәндәй булды. Мәхәббәт турында, язмышлар турында, заман һәм кешеләр турында тирән фикерләр, әче хакыйкатьләр күңеленә килде. Ләкин монда буларны әйтерлек сылтавы да, кешесе дә юк иде. Алар барысы да хәзергә эсседә кузгалган умарта күчедәй аның миендә генә кайный иде. Ахырда ул үзенең шактый нык исерүен аңлады. Мәҗлес әле кызып кына барса да, кузгалырга вакыт җиткәнлеген чамалады. Хәлябыйсың сырай. Рәхим итегез, Хәлилгә. Кадерле туганнар, дуслар. Минем бүгенге мәҗлескә
Менә шушы табынга итәсе килгән сүзем. Сүзем? Кайсы бит бу? Барыгыз ирләр такси чакыртыгыз. Хәзрәтләр, дуслар. Минем бу мәҗлестә булуымнан рәхмәт. Рәхмәт, Хәлил Кәримович. Рәхмәт, Хәлил Кәримович, бик рәхмәт. Мәрвәр ханымга шалтыратырга кирәк, кире алсын профессорын. Сез миңа кайтырга рөхсәт итегез инде. Ни сөйлисез, Хәлим Кәримович? Профессор, бу ни эш бу? Китсә дә Шундый күңелдә утырганда, Хәлим Кәримович. Рәхмәт. Вакыт. Сөйләмәгез әле, Хәлил Кәримович, утырыгыз әле, утырыгыз. Сездән башка мәҗлеснең яме килә. Рәхмәт. Китергә вакыт инде. Хәлим Кәримович. Тамам. Хәлим Кәримович, озатып куйыйбыз сезне булмаса, Юк. Борчылмагыз. Мин ашыкмыйм. Рәхмәт. Мин үзем генә. Чыккач та ул аула урамга борылды. Мондый кыяфәттә үзә урамнан кайтуның хәтәр булачагын яхшы сизә иде, әлбәттә. Булган икән шул. Шактай күп булган икән, хәерсез. Күпме генә туры барырга тырышмасын, аның аяклары әледән-әле чалыш-чулыш атлап киткәннәр иде. Әмма аның акылы гаҗәеп ачык, үткән иде. Бик кыю, кызу эшле иде. Моңар чишендә генә кайнalган уйлары хәзер ялгыз калгач, атлып чыгарга гүя юл эзлиләр иде. Хәлил таныш урам чатында тукталды. Кулын тирләгән маңгаена куйды, күзләрен йомды һәм бераз вакыт тик кенә тынып торды. Якында гына нәрсәдер тама. Хәлил газап тулы күзләрен ача. Я Худа, яз иш бу, яз. Ләйлә иш бу, Ләйлә. Тамшылар шуны тукыйлар бит миңа. Ак күбәләгең яз булып, яшәрү булып, яңару булып кайтты диләр бит. Моңа кадәр нишләп ишетмәдем соң мин сезне? Башка язларда да тамгансыздыр ишсез тамчылар. Моңарчы. Менә ул ниндидер бер ярсулы рәхимсезлек белән үзенең үткән тормышын, эшен, гамәлен тәнкыйтьләргә тотынды. Искиткеч батырайып, үз-үзенә ачы хакыйкатьләрне ярып әйтә башлады. Ничек яшәдең син моңарчы? Профессор Хәлил Кәримович Ишмаев. Профессор, син 20-нче елларның ахырында Бөгешле авылыннан җәяүләп чыгып киткән чабаталы йылкыш малай менә кем булдың бит. Молодец. Дан сиңа, дан. Ләкин әйт, ничек ирештең син моңа? Акылың, талантың бик зур булып, башка галимнәр белән гадел рәвештә ярышып, фән дөньясына үз буразыңны гырып килеп кердеңме? Шундый чын галим булып күтәрелдеңме син? Я әйт, урыкма. Хакыйкатны әйтмичә булмый.
Сен иптәшкәйем шәхс культы құтырған бір заманда көп кенә укымышлы ирләрне хакка сөрелгәннән соң бушап калган урынга килеп утырдың. Сиңа бер кем белән бәхәсләшергә дә, нидер исбат итәргә дә, үзеңнең ниндидер принципларны яклап маташырга да туры килмәде. Хәйр, дөресен генә әйткәндә, алар синдә бер кашанда булмады да. Син баштан ук үзеңнән өстеннәргә буйсынып, алар авызына карап, алар әйткәнлегенә кабатлап килдең. Конъюнктурага яраклашып нәрсәдер мактадың, нәрсәдер яманладың. Каһәргә юлыккан кешеләрне тизрәк гаепләргә ашыктың. Хаклыгына үзең дә ышанмаган теорияларны яклап макаләләр язган булдың. Асылда бу минеке дип горурланып, кулыңа тотарлык бер җитди төпле хезмәтең дә юк синең. Ни өчен болай булды соң бу? Ни өчен ул ташу өстендәге йомычка шикелле җиңел генә чайкалып акты да акты? Үзе генә гаеплеме ул моңа? Әйе, аның яшисе, эшлисе, үсәсе, күтәреләсе килә иде. Иленә һәм халкына ихлас күңелдән хезмәт итәсе килә иде. Әмма ләкин 30-нчы елларның ялган шартлары, Корыш дахиның һич шикләнмәгән рәхимсез хакимлеге аны гына түгел бик күпләрне әнә шулай ирекле кал итте. Müstakil fikirlərini, şəxsi namusunu üz qulun bilən buarğa məcbur etdi. Birisi kişilər can saqlauını, xavf xətərsiz yaşavını biyik ideallar haqına degen sıltau bilən aqlab, ixtiyarsız qurşaqqa, abivatilgə əvrildi. Mənə faciğanın tamırı qayda. Zamana üzgərdi, кеше язмыш белән уйнау бетерелде, кешегә намусы кушканча яшәргә, иҗат итәргә мөмкинлекләр туды. Шулай да теге еллардан канга сеңеп калган коллык захматы һаман чыгып беткәне юк әле. Кем әйтмешли, эшкә кереп уялаган куян һаман калтыранып утыра әле. Шуны озын колагыннан сөйрәп чыгарырга көчең җитми, батырлыгың җитми синең, кызганыч бәндә син. Кукрайып йөрүче буш убак син. Менә килдең. Тагын шул тын урамда төн саклап утырасың. Яни күрдең, ни таптың? Кем көтә сине монда? Исерек җүләр. Ул ятыннан, хурлыгыннан кая таба барырга белмәгәндәй, каршы чатка таба борылды. Шул чак тротуар буенда торган киоскның икенче ягыннан бер ханым килеп чыкты да, яныннан кызу-кызу гына үтеп китә башлады. Хәлил аны күз карые белән генә күреп өлгерде. Әмма үзенә һич исәп бирмәстән, бөтенләй танымыйча нитмичә гүя актыккы өметен сынар өчен генә ул ят хатынга эндәште. Ләйлә, Ләйлә ханым. Ханым башта куркуыннан булса кирәк, аз гына артка чигенгәндә итте. Аннары күпмедер вакыт өнсез калып, Хәлилдән күзләрен ала алмыйча карап торды. Ул артык дәрәҗәдә гаҗәпләнгән иде. Хәлил абый? Хәлил абый? Хәлил абый, сезме бу? Хәлил дә үз күзләренә үзе ышанмыйча өнсез катып калган иде. Бер юл айнып киткәндәй булды ул. Ләкин шул ук вакытта бөтен зиһене чуалып, бөтен реаль чынлыкны югалтып, ниндидер галәм бушлыгына чумгандай хис итә иде үзен. Ләйлә шушымыни? Төшкенә түгелме, я Рабби? Хәлил абый, чынлап та сезме бу? Әйе, бу мин. Мин Ләйлә. Тагын алар бер-берсенә карашып, бер мизгел тынып калдылар.
Шул чагында Хәлил үзенең чын хәленә кайтып, исерек булуын исенә төшерде. Һәм шуны сиздерүдән гаять куркып чигенә төште. Ләкин Ләйлә ханым аны-моны сизми иде. Менә бит көтелмәгән очрашу. Просто гаҗәп. Исәнмесез, Хәлил абый. Нинди җилләр ташлады сезне бу якларга? Шулай соң гына. Булай. Кичке прогулкага чыккан иде. Эштән соң, эштән Килмисез дә, күренмисез дә. Ничек диләр әле? 6 яшар кунак кайтса, 60 яшар күрешә килер диләрме? Хәлил абый, сез тамшасында торып чыланып беткәнсез ич. Әйдәгез, кырыга, яктыгарак чыгыйк. Әйе, хәзер караңгыда туры килешми. Яктыгарак чыгыйк. Сез үзгәргәнсез, Хәлил абый. Бик нык үзгәргәнсез. Гомер кешене генә түгел, ауларны да үзгәртә. Сәламәтлегегез ничек соң? Рәхмәт. Зарарсыз, әнем сәламәт. Ничек кенә торасыз? Зарланырлык түгел. Мәрвәр ханым ничек соң? Исән-саумы? Рәхмәт. Ул үзе исерек булуын сиздерүдән һаман әле куркып, сорашырга яки ни дә булса әйтергә кыймыйча газаплана иде. Бары томанланган күзләрен Ләйлә ханымнан айыра алмыйча, гыяб белергә, танырга, танып күңеленә сеңдереп калырга теләгәндәй, аңа тик йотылып карап тора иде. Әйе, бу ят хатын. Бүтән килеш-килбәте, хәтта өс-башы белән дә ят хатын. Бөтенесе бик модный, бик затлы, бик бай. Әйе, мондый байлыкка һәм ихтимал югары бәхеткә ирешкән хатын үткәннәрне оныта, онытмасаларга салкын битараф карый аладыр шул. Ләкин шул ук вакытта бу Ләйлә. Дөрес, шактый үзгәргән, әмма матур булып үзгәргән Ләйлә бу. Ничектер бу яусәтше бераз тулыланып киткән. Кыз чагындагы самими нәфслегенә үзен бик карый белә торган хатыннарга гына хас нәзакәтлек үзәллек өстәлгән. Хәзер гамсыз ак күбәләккә түгел, ә гырур кышка охшатырга мөмкин булыр иде. Ә йөзе шул ук тулы иренне, бик чиста йөз. Күзләре дә шул ук кара коймалы якты күзләр. Ах, аныкы буласы иде бит. Аныкы буласы иде бу зифасын, бу нәфис йөз, бу якты күзләр. Ләйлә ханым Хәлилнең бу кадәр йотылып карап торуыннан борчыла башлады. Нигә без шат башында басып торабыз әле? Әйдәгез безгә. Юк, Ләйлә, бүген мин сезгә керә алмыйм. Мөмкин түгел. Алайса мине узатып куегыз. Рәхәтләнеп, Шулай диде ул ничек тора шыгыбрак. Һәм үз хәлен онытып җибәрдеме, кинәт кузгалуы булды, Ләйләгә таба чайкалып та китте. Ләйлә ханым читкә тайпылып өлгерде. Ни булды сезгә, Хәлил абый? зарар юк. Бу булай гына. Әйдәгез. Хәлил кызганыч елмаеп, тиз генә тураймакчы булды. Ләкин гынах шомлыгына каршы бер тотрыклыгын югалткан гәүдәсе тагын чайкалып китте дә, ава язып аркасы белән киоскага сөялде. Бары менә хәзер генә Ләйлә ханым аның агарган йөзенә, азрак кан җәелгән күзләренә һәм өс башының да бик үк тәртиптә булмавына игътибар итеп, эшнең сырын сизеп алды. Сез исереп бит, Хәлил абый. Ходаем, сез исереп килгәнсез ич. Сезгә кайтырга кирәк. Сез кайтыгыз, Хәлил абый. Юк, юк. Туктагыз. Әле эшне төзәтергә була иде. Моның өчен аз гына вакыт тынып тик кенә торырга кирәк иде. Шул арада исен җыеп ныгып өлгергән булыр иде ул. Ләкин җүләрләр белән исерекләр һәр вакытта ашыгалар. Хәлил дә тизрәк акланырга, бөтенесенә итеп калырга ашыгып, ташлап китәргә ничектер кыймыйча басып торган Ләйлә ханымга ике кулын сузды. Ләйлә, Ләйлә бәгърем, күз нурым. Мин көттем. 25 ел буенча мин сине көттем. Мин эзләдем.
Кайтуымны ишеткәч тә, кичләрен шушы урамга килеп сине эзләп йөрдем. Югалган мәхәббәтемне эзләдем мин. Кичер мине, ташлама мине. Ләйлә, Ләйлә. Юк, Хәлил абый. Siz ne söylediğinizi bilmişsiniz. Siz ne hale bulduğunuzu bilmişsiniz. Yatış, gelişmeyiş bulay, gelişmeyi. Gafı ediniz. Hoşunuz. Tıp tamşılar tama. Tıp tınık tamşılar tama. Bir kiminde yok senin. Bir kiminde yok senin. Yok. Халил bir-iki adım alğa atladı. Аннары нәқ қаршысында тұрған салқын цемент бағанаға маңғайы білән сүйерді де, қалтыранып өксіп жіберді. İkinci günni ул айныған единді. Бүтін ғазапларынан, қорқыныш хатар уйларынан, сүнмей келген соңғы мәхәббәтінен, күптен юғалған Ләйләні ізләп йөрүеннән, барысыннан да айныған еді. Кинәт купкан 20 тиз генә үтеп тә китте. Хәзер инде бу берәүгә дә эшен ачмый, шын сүзен әйтми торган шул ук салкын, йомык, ғрур профессор Халил Ишмаев иде. Иртәнчә ул Мәрвәр ханым тирги чистартып биргән пальтосын киеп, зур портфелен кыстырып, кафедрасына китте. 1001 тапкыр татар теленең морфологиясе турында лекциясын укып чыкты. Кеше үзенең күпме еллар буе таптаган сукмагына яңадан кайтып төште. Чөнки бу такыр сукмактан чыгу мөмкин түгел. Дөресрәге чыгарга соң инде. Ләкин соң микән? Тамчылар әнә тамалар да тамалар. Тамчы бит ул тама таш яра. Сез язучы Әмирхан Енекинең «Төнге тамчылар» исемле хикәясе буенча эшләнгән радиопостановка тыңладыгыз. Уенда катнаштылар профессор Халил Ишмаев, Нәҗип Гайнуллин, автордан Ринат Таҗетдин, Ләйлә Рауза Хәйретдинова, Мәрвәр Мәрзия Миңлебаева, Зәйнәп Вера Минкина. Калган рольләрдә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары уйнады. Радиопостановканың режиссеры Әхтәм Зарипов. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Татарстан радиосы тапшыруларын 12:10 тыңлагыз.